Миргарифан абыйның бакыйлыкка күчүенә 2 ел вакыт үтеп китсә дә, мөслимлеләр легендар шәхесен онытмыйлар. Аның үзгә тавышы, тембры чыннан да кабатланмас иде. Хәтле чараны мин әле үтәйтмәдем, көтмәдем дә. Чөнки без бик гади яшәдек. Һәм үзе шулай гади булды, үзен күрсәтергә тырышмады бездә. Һәр даим аның җырларын яңартып торалар. Менә мәдәният хезмәткәрләренә һәм җитәкчеләргә бик зур рәхмәт. Озак еллар укытучы парт оешма секретары булып эшләгән. Район мәдәният бүлеге җитәкчесе вазифаларын башкарган Миргарифан Ханнановка Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән исем дә юктан гына бирелмәгән. Районның йөзек кашы булуы өстенә район мәдәниятен үстерүдә дә үзеннән зур өлеш керткән кеше ул. Миргарифан Мирзалиевка истәлек тактасы кую. Бу моңа бик лаек шәхес. Бу Миргарифан районда гына түгел, Татарстанда читтән булган шәһәрләрдә дә билгеле шәхес. Әлмәт Октаны ясату чыгымнарын Миргарифан абыйның дусты Фәнис Абдуллин белән Фәйзел Бакиров, Мөдәррис Тимергалиев бергәләп күтәргән. Ак мәрмәр ташка райондашыбызның исемен ую, дизайнер эшләрен Азнакайның хәтер хезмәте башкарган. Талант ияләренең исемнәре теркәлергә, язылырга, талантлар онытылмаска тиеш ди Фәнис абый. Бик шатланып, бу Әлмәт Октаны шатлык белән эшләдек. Чөнки ул районыбызда гына түгел, республикада да танылган җырчы, аның халыкчан тавыш, кеше ярата торган, халык ярата торган тавыш, моңлы тавыш, киң диапазонлы. Аның кебек җырчылар бик сирәк һәм бер гасырга берничә генә кеше туарга может. Тантаналы чара үз эшчәннәренең Миргарифан абый репертуарындагы җырлары белән үрелеп барды. Миргарифан абый белән тыгыз элемтәдә булган иҗатташ дуслары аның турындагы истәлекләрне барлады. Чара ахырында Миргарифан абыйның каберенә чәчәкләр салынды. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.